Хәзер Гаяз Исхакыйның Башкорт бәхете исемле хикәясен тыңлагыз. Аны Илдус Фәйз укый. Инде әллә кайчан, онытылып та бетте. Мин бер зур урыс авылыннан Агыйделнең бурмаланып киткән башындагы бер авылга барырга ат эзләргә тотындым. Кайсы авылга бару хәбәрем чыгу берлә базардагы башкортлар мине сырып алып, мин дип гаугалаша да башладылар. Бердән минем аяк асты тазарды. Элгәреге ат таба алмам дип куркулар бетте. Мин сайланырга тотындым. Кайсының атыны яратмадым, кайсының арбасыны. Ахырдан бер башкорт минем арбам тимерле дигәч, юкәләр берлә бәйләгән, җепләр берлә ныгайткан башкорт арбасына утырып сәяхәт итү Урал тауларында никадәр мәшәкать буласыны хисаплап, тимер арбалы башкортны ялладым. Юлым узунга күрә, тамакны туйдырыр өчен бердән бер мөселман хәршәүнисенә, дөрестен әйткәндә, мөселман дворына кереп ашарга сорадым. Ашхананың хуҗасы минем кеби шул тирәдә булмый торган киемнән кергән җегетне күргәч тә, әлбәттә, хәзер килеп җитеп, нәрсәнең яхшылыгы хакында сөйләшә башлады. Ат ите дә бар, лапша да бар, өйрә дә бар, кирәк булса, пилмән дә бар диде. Мин Казандагы кеби иң шәбинде пилмән дип, пилмән кушмакчы булдым. Теге абзыйның ничә дигән сөаленә үземнең карыным ачлыгына исәпкә алып, 100 дидем. Абзый ничә кеше диде. Мин ялгыз гына дигәч, ул аптырабрак карарга тотынды. Мин аның күз каравында, кара нинди генә булса да 100 пилмән ашамакчы була дип таңга калуны күреп, әллә аз булырмы дидем. Абзый, юк, булмас. Без итне кызганмыйбыз, безнең пилмәннәр һәйбәт була. Сәфәр старшинага бездә пилмән ашый, күп булмасын дип әйтәм, ясавын ясарбыз, диде. Мин, соң кешеләр күпме кушалар дип сорагач, төрлесе була. 50-не дә әйтәләр, 25-не дә, 15-не дә, диде. Мин пилмәннең зурлыгыны кечкенәлегенә белмәгәнгә, алай булса син, абзый, уртача кешегә җитәрлек иттереп үзең хәзерлә, дидем. Абзый чыгып китте. Ярты сәгать үтмәде, ул мине башыны иеп кенә чакырып, ак якка алып чыкты. Мин керү берлә алдыма кызыл зур бер шүлмәк китереп куйды. Мин никадәр дип сорагач, 15 диде. Мин ул 15-и туйдыра торган пилмәнне күрер өчен шүлмәккә тыгылдым. Кашыгымнан берничә мәртәбә төшеп киткәннең соңында бер пилмәнне өстерәп чыгарып, тарелкага куйдым. Шунда гына мин бая 100 дигәч абзыйның исе китүенең мәгънәсене аңладым. Пилмән Казандагы, Орынбурдагы мәгънәдә пилмән түгел иде. Ул чынаяк асты кадәр итеп ясалган мишәрләрнең кәкәше яисә казаннарның кечкенә бәлеше иде. Моның 100-не түгел, 15-не генә ашап бетерергә дә минем шикелле 4-5 җегет кирәк иде. Мин тарелкада җайрап яткан шул пилмәннең кай төшеннән башларга аптырап торганда, нинди корал берлә һөҗүм кылырга хәйран булып торганда, теге абзый тагы бер ашаяк бәрәңге берлә бер башкорт тустагы шурпа алып керде. Шул ашларның күплегенә мин шатланудан битәр курка башладым. Уйлап нитеп, кашыкка ярдәмгә пычак сорап алып, пилмәнне 4-5-кә кисеп ашарга хәзерләндем. Пилмәннең иченнән ярты кадак чамасы тураган иткә башка, ярты суган, ярты бал кашык чамасы бурыч та килеп чыкты. Пилмәннең бармактан аз гына нечкә камыр камзулына читкә этеп, ашарга тотындым.
Ашыйсы килгәнгә күрә бисмилланы әйтергә онытсам да, шуның аркасында абзыйның пилмәнне үзем генә түгел, теге фазаилле шөһүрдәге симез шайтан берлә бүлешсәм дә, өченче пилмәннән үтә алмадым. Абзый минем аз ашавыма исе китеп, яратмадым әллә дип, тагы әллә ниләр китермәкче булса да, мин үзем алган кичкенә карбыз берлә авызны юарга тотынгач, ул калган 12,5 пилмәнне, 6 кешегә җитәрлек бәрәңгене, кичкенә генә бала коендырудан артып калырлык шурпаны алып чыгып китте. Мин карбыз ашап бетергә өлгерә алмадым, минем башкортым килеп җитте. Мин үземнең барлы-юклы әйберләремне күтәреп, капка төбенә чыктым. Бер тәртәсе узын, берсе кыска иттереп, эшләясез камыт берлә җигелгән кабыксыз арба минем исемне китәрде. Мин арбаның 4 көпчәгенең 4 үлчәүдәгелегенә күреп, башкорт абзыйга карап, "Ник алдадың? Арбаң бик начар ич. Моннан төшеп калмас өчен җәпле кеше кирәк, тимерле дигән буласың." Әлбәттә мин тимерле арба дигәч, үземезнең якның бай мужикларының таза арбалары дип белгән идем. "Картук кешесең, алдыйсың" дидем. Башкорт абзый суык кан берлә генә "Алдамыйм, тимерле шул, күрмисеңмени" дип элгәре вакытта кабык кадалып куйган, хәзер кеше киемене йырту хезмәтенә үти торган кечкенә генә кабык кадагына төртеп күрсәтте. Мин ачуланасыны да, көләсене дә белми арбага менеп утырдым. Юлга чыккач, аты да шул арбасы кеби булды. Тигез юлдан ачар бара. Тау менгәндә туктый-туктый эштән чыгара. Тау төшкәндә бүтән әйберләрне куеп бетереп дулый торган булып чыкты. Шуның өчен теге зур пилмәннәр бик тиз селкенеп бетте. Ләкин узын сахраларда лирт-лирт сыер адымы берлә бару, борылып төшә торган тауларда тәгәрәп мәтәкләнеп китүләр бик мине туйдырды. Мин ни эшләргә аптырап килгәндә, арттан бик яхшы атка утырган, таза арба җиккән бер башкорт егете килеп җитте. Ул минем башкорт берлә сөйләшергә тотынды. Бик тиз сүз миңа күчте. Минем кая баруым соралды. Минем теге башкорттан 12 чакрымлыгына авылга баруым беленгәч, тимер арбалы башкортымның авылы мин бара торган авылдан 70 чакрым читтәлеге беленгәч, башкортлар арасында мине сату алу хакында базар китте. Минем башкорт 130 чакрымга 1 сум 20 тиенгә килешкән булганга, шуны бүлү хакында байтак тавыш купты. Ахырдан булар 20 тиендә килеш алмаганны күреп, мин үземнән 20 тиенне кушарга булып, яшь башкортка сатылдым. Аның аты яхшы, арбасыннак үзе ачык булганга, юл җиңел булыр кеби күренде. Дөресте дә шулай чыкты. Утырып китү берлә без сөйләшергә тотындык. Мин иң әввәл теге тимер арбалы башкортның 1 сум 20 тиенгә 130 чакрымга баруының, аннан үз авылына тагы 70 чакрым борылып кайтырга разый булуының сәбәбене сорадым. Яшь башкорт "Кунак булырмын дигәндер, әле шөлгермәгән печән җитмәгән" диде. Мин шул бер чәй, бер аш ашар өчен 70 чакрым юлга чыккан башкортка әлбәттә исем китми калмады. Сүз берлә юл тиз үтте. Без Урал тауының төбенә барып җиткәндә, кояш батарга якынлашты. Таудан агып килә торган су янында без кунарга туктадык. Шырлап ага торган чишмәдән салкын суны алып, минем юл чәйнегемә салып, ут ягып, чәй кайнаттык. Башкорт берлә бер стаканнан гына булса да, бик кәефләнеп чәйгә утырдык. Урал тауының өсткә аварга теләп һаваланып торуы, шырлап суларның агуы, Урал буйларының зур наратлар берлә бизәкләнеп хуш исләрне таратуы, әлбәттә, безнең чәйне тагы да тәмләтте. Чәй бетү берлә кояш табайды. Шуны гына көтеп торган кеби тун түгәрәк ай, көмеш такта кеби ялтырап, Уралның теге башыннан күтәрелә башлады. Ай үзе берлә яктылык кына түгел, тынычлык та тараткан кеби бөтен Уралны тындырды. Башкорт атын рәтләгәндә мин баш астыма бишмәтемне салып, шул ай яктысында Урал тауыны,
бабайлар, бабайларының бабайларының үз тавына карарга тотындым. Ай яктысында аның буе тагы да озын кеби тоелды. Аның бурмаланып бурылып киткән тармакларының учы ерактагы караңгылык берлә берләшеп китеп, тагы да мәхәббәтләнде, тагын зурайды. Аның өстендәге агачлар нечкә генә бер кат караңгылык киеме киеп, тагы да юанайды. Аларның яфраклары ай яктысында тагы яшел, тагы матур күренде. Шылтырап ага торган сулар акты да акты. Аларның шул тавышларны матур итеп җибәрү өчен кеби, әллә кая тартар кычкырырга тотынды. Аңар каршы әллә нинди бик зур тавыш берлә хөп-хөп дип күрше күлдә су үгезе кычкырып куйды. Бу кычкыручы су үгезе булмаенча, кичкенә бер курт булса да, тавышы зурга безнең халык су үгезе дип сөйли. Әллә кайда сыер моңрады, безнең ат айгырланып кешнәп җибәрде. Аңар каршы Урал кешнәп җавап биргәч, ул тагы да гайрәтләнеп китте. Башкорт та минем яныма килеп, аркасына ятып, күкне, шул матур Уралны карарга тотынды. Аңар да шул матур күк, мәһабәт тау, кызлар кеби пөхтә урман, шул суларның шылтыраулары, нечкә исләренең борынны кытыклаулары ахырсы тәэсирсез калмады. Ул узын гына иттереп сузып, уф дип куйды. Мин аның шул уфының мәгънәсе бардыр дип уйлап, әйдә, җырлап җибәр, җырлый беләмсең дидем. Ул, син җырла, синдә Казан көйләре күптер диде. Сандугачлар минем асыл тавышымны ишетеп, тәменнән йөрәкләре ярылып үләрләр дип куркып, Уралны сандугачсыз, шул матур Урал буены музыксыз калдырмас өчен әлбәттә җырларга разый булмадым. Башкорт та җырламады. Без акыртын гына сөйләшергә керештек. Мин тегеннән, син өйләнгәнме, сездә туй ничек була дип сорадым. Шул суал аның авырта торган җиренә барып бәрелгән кеби булды. Ул тагы бик зур сулап, өйләнгән диде. Мин, яле сөйләле, сездә туй ничек була дип бик сорашкач, ул сөйләргә хәзерләнде. Ул, мин солдаттан кайттым дип хикәясен башлады. Аның хикәясе гыйбрәтсез булмаганга, мин хәзер дөньяның икенче кырыенда торганда, шуны хәтергә төшереп язарга булдым. Әтием бай булганга, мин солдаттан кайтыр алдыннан яңа итек алдым, яңа шинель, яңа куртка тектердем. Тураткан өчен алган знакны бик матурлап күкрәккә кададым. Юл буе бөтен халык миңа гына карап килде. Станциялардан үткәндә сөт сатучы марҗалар миңа көлеп калдылар. Үземнең башкорт авыллары янындагы станцияларга җиткәч тә мин бүрекне кыңгыр киеп чыгып йөрдем. Башкортлар мине күргәч тә, бу нинди түрә икән дип әйтеп калдылар. Мин белмәгәнгә салынып, мыекны борып, һаман йөрдем. Менә Орынбурга килеп җиттем. Аннан парад яллап, кыңгырау тактырып, тарантасының артына гына баяр төсле ятып, кайтып киттем. Юл буйларындагы башкорт авылларында бу нинди түрә икән дип карап калдылар. Менә мин авылга кайтып кирдем. Бөтен авыл мине күрергә килде. Һәммәсе минем шинельнең һәйбәтлегенә, знакның ялтырап торуына, төймәләрнең түрәләрнеке кеби кояшка каршы ялт-йолт итүенә исләре китте. Әти мин юкта үлгән икән. Әни сыер суеп мине кунак итте. Бөтен ил су минем хөрмәтемә бәйрәм ясады. Без өйдән өйгә кымыз ичеп, сарык ит ашап йөрдек. Аннан соң мин күрше авылларга да барып кунак булып килдем. Анда да үземнең киемнең шәплеге белән исләрне китердем. Менә атна үтте, ике атна үтте. Мин йорт эшләренә караштыргалый башладым. Әти үлгәнче үк абый аерылып чыккан булганга, әнием баш булганга эшне бик чуалчык таптым. Әнинең печәннәре рәтләп өелмәгән, ашлыклар рәтләп урылмаган, сугылмаган булды.
Мин акрын гына эшкә кирип киттем. Эшкә барганда шул шинельләр, курткалар берлә барырга уят булганга, мин берәм-берәм ул киемнәрне ташладым. Элгәр аларны ташлап, иске башкорт киемене кию уят кеби тоелса да, бара тора бөтенләй гадәтләндем. Ул гына да булмады, үземнең шул шинельләремне күргән саен, шуларның киюдә үземнең рәхәт табуыма исем китә башлады. Әнием карт булганга, шул зур йортны күзләп килергә кеше кирәк булганга, мине өйләндерергә уйладылар. Мин үзем дә шит күрмәдем. Элгәре күрше авылдан мишәрдән алырга теләдем. Мишәрләрнең кызлары зур, тулы, матур була. Ләкин әниләр, карындаш кабилә, сасы мишәрдән алырга ярыймы соң дип бик каршы килгәч, алар юлына төштем. Үземнән 8 чакрымлы бер бай гына башкортның кызыны килештек. Туй булды. Безнең башкорт гадәте буенча, кызның ата-анасы берлә күрешүдән элек кыз берлә күрешергә ярамый. Ата-ана берлә күрешер өчен кызның анасына төлкечле камзул, атасына пустау җилән бирергә кирәк, һәм дә кызның калымын тутырырга кирәк. Шуның өчен егет берлә кыз арасында аталарыннан яшереп күрешү китә. Шул эшләрдә җиңгиләрнең ярдәменнән башка булмаганга, җиңгиләргә дә әллә никадәр бүләк бирелә. Менә минем дә туй үтте. Мин кызны күрергә дип атка атланып киттем. Җиңгине күреп, аңар зур йонъяулык бирдем. Кояш батар алдыннан башкорт гадәте буенча авылның бөтен кызлары берлә минем бикәчем дә урманга китте. Мин шул 10-15 кыз арасыннан үземнең бикәчемне танып алырга тиеш. Әгәр үз бикәчең дип башканы тотсаң, бик зур ят була. Җегетнең булдыксызлыгы беленә. Кай вакытта камчы берлә сабакта укытыла. Күрмәгән-белмәгән кызлар арасыннан ничек танып алырга кирәк? Монда да әлбәттә җиңгиләр ярдәменнән башка булмый. Кулдагы кәнфит прәннекне күтәреп, куендагы бикәчемнең башына ябарга дигән ефәк яулыкны саклап, мин кызлар артыннан киттем. Җиңги 5-6 тишекле тәңкә бәһасенә минем бикәчемнең күлмәге сары икәнен әйтте. Кызлар бөтен тарафыннан вак кына нарат урманы берлә чырмаланган бер аланның читенә туктадылар. Мине күргәч, барысы да яулыкларны каплаштылар, үзләре кых-кых көлешә башладылар. Мин шул кызларның иң артында утырган сары күлмәкле кызга ефәк шәлне яптым. Кулым берлә аны тутыйм дип сузылырга өлгермәдем, ул торып чабарга тотынды. Мин аның артыннан киттем. Ул азрак чаба алмады, мин аны куып җитеп, камчы берлә суктым. Бикәчем туктады. Ул куллары берлә күзене, йөзене томалады. Мин аның кулларını йөзеннән аерып алып үптем. Шуннан кочаклап алып барып, аны бер нарат төбенә утырттым. Байып килә торган кояшның моң гына яктысында мин бикәчемне карарга тотындым. Аның кап-кара сачлары, кара күзләре, түгәрәк йөзләре миңа матур да күренде. Ләкин аның йөзендәге, күзендәге балалыгы минем исемне китәрде. Аның 10-13 яшендә генәлекне белгән булсам да, мин аны һәр вакыт зур, җитеп беткән кыз дип уйларга өйрәнгән идем. Аның йөзе генә түгел, бөтен әгъзаларыннан да балалыктан башка нәрсә тапмадым. Күкрәк дигән нәрсә үсә дә башламаган иде, кул-аяк тулырга да тотынмаган иде. Мин әллә кайчаннан бирле уйлап йөргән шул көнгә ирешкәч, аны кычарга, сөяргә, үбәргә тотындым. Ләкин ул шуларның берсенә дә каршы миңа җавап бирмәде. Алай гына да түгел, ул һаман миннән йөзене яшерүне бетермәде. Мин үземнең иптәш җегетләремнән әүвәлге күрешүнең ничек булганны ишеткәләгәнгә, бик күбесе үзләренең бикәченең караңгы төшеп, төн булып җиткәч айрыласы килмәенчә җылаганына да белгәнгә, минем бикәчемнең шулай суык кылануына азрак гаҗәпкә калдым. Ләкин аннан әллә нинди мәгънәләр чыгарып торырга өлгерә алмадым. Безгә айрылырга вакыт җитте. Мин тагы кысып кочаклап үптем. Ул бу юлы да миңа каршы җавап бирмәде. Мин айгырыма атланып, камчы берлә сугып, күз ачып йомганчы өйгә кайтып җиттем. Иртәгесен тагы вакыт җитү берлә киттем.
Бу юлы аның берлә сөйләшергә, серләшергә булып киттем. Җиңги мине каршы алып, бикәчемнең яткан келәтенә кертте. Ул тагы минем сөюләремә каршы бер төрле дә җавап бирми башлады. Мин бераз шөбһәләндем. Мин аның берлә сөйләшергә тотындым. Сүзеннән дә бер дә артык мәгънә таба алмадым. Ул бөтен куллары, аяклары берлә бүтәрләнеп ятканга, миңа иркенләп кочарга, үбәргә дә ирек булмады. Мин шуңар бераз ачуланып, "Син нигә болай кыланасың?" дидем. Ул миңа карамаенча, "Син марҗалар берлә әллә нинди уят эшләргә солдаттан өйрәнеп кайткан" диде дә тагы бер сүз дәшмәде. Минем күңелем шөбһәләнеп китте. Шулай итеп, берәр атна мәгънәсез вакыт үтте. Мин аннан бер көләч йөз сөю әсәре күрмәдем. Бер иптәшемә серне сөйләдем. Ул миңа аның тыпырчынуына, тырмашуына карамаенча, аны үз хатының яса дип киңәш бирде. Шул киңәш буенча мөгамәлә кылсам да, минем бикәч илгәрегедән бузылды. Ул илгәре бер дә минем берлә сөйләшмәде. Ахырдан мин алган юлымнан барасымны күргәч кенә ул, "Зинһар бул, шул солдаттан өйрәнеп кайткан уят эшеңне кылма" дип ялынырга, ялварырга, җыларга тотынды. Бикәчле кияү булуның бөтен кәефе китте. Мин рәхәтләнеп бер төн уздыра алмадым. Кай вакыт ачуым килеп аның җылауына фәләненә карамасам да, аның күз яше минем шул матур көннәремне зәһәрләде. Мин бик өметсезләнеп, әнигә дә сөйләдем. Ул әллә кемнәрдән өшкөртеп китерсә дә файда чыкмады. Көн үтте, атна үтте, ай үтте. Мин һәр көнне кич булу берлә айгырыма атланып китеп, барып кунып, таң ату берлә кайтып китеп йөрсәм дә, күңелем канәгатьләнмәде. Мин яңадан өйләнергә фәләнгә, моны аерырга дип уйлый башладым. Әни сабыр ит дисә дә, күңелемнән өйләнергә карар бирдем. Бер төнне бикәчем бик ачуны китергәч, "Син нишлисең? Шулай ярыймыни? Мин хатын кирәккә өйләнгән" дип тегеннән үземнең разый түгеллегемне белдердем. Шуңар гына аның исе китмәгәнне белгәч, "Алай булса мин икенчегә өйләнәм" дидем. Шул сүз аны бөтенләй үзгәртте. Ул җыларга, җылап ялынырга тотынды. Аның берлә генә дә калмады, мине үбәргә, кочарга, сөяргә тотынды. Мин аптырап калдым. Аның теле ачылып, "Мин сине бик сөям, шул солдаттан өйрәнеп кайткан эшең булмаса иде, тагы сөяр идем" диде. Мин кызгануданмы, тагы яңадан өйләнү уены куйдым. Ирле хатынлы булып рәхәтләнеп тора алмасам да, бара-тора әллә рәтләнер дип, калымны да тутырдым. Ата-анасы берлә дә күрештем. Ләкин бикәчем һаман үзгәрмәде. Мин аны өйгә төшердем. Әни үзене яратты. Сыер бияне саварга әллә кайчан өйрәнгән, кымызны да ясарга өйрәнгән, аш, икмәк пешерә дә белә, ләкин шул үзе һаман балалыгыннан чыкмый. Мин бөтен яшьлегемне харап итмим дип, Бурҗан хәзрәткә өшкөртергә алып бардым. Бик һәйбәт бер ат бирдем, ләкин бикәчем үзгәрмәде. Шуннан соң солдатта вакытта бергә хезмәт иткән бер фельдшер, таныш урысым бар иде. Троицкиның теге ягында тора. Ат җигеп шунда барып 400 чакрымнан аны эзләп табып серне сөйләдем. Ул әптиктән алырга әллә нәрсә язып бирде. 300 чакрым булса да, Оренбургка барып, шул даруны алып кайттым. Аннан да файда булмады. Менә хәзер инде өйләнгәнемә 4 ел булды. Бикәчем һаман шул минем ирлегемне солдаттан өйрәнеп кайткан, кирәкмәгән бер эш дип ышанудан күчә алмады. Инде ни эшләргә белмәенчә торам. Өйләнсәм, аны кызганам. Өйләнмәсәм, тагын, "Вай", диде дә туктады. Үзе тагы узын гына итеп сулап куйды. Түгәрәк ай болыт астына кереп китте. Сөйләүченең йөзе кеби күк йөзе дә караңгыланды. Тау тагы да зуррак кеби күренде, агачлар тагы юанрак кеби сизелде.
Караңгылык йомшак куллары берлә бөтен Урал буены каплап алды. Башкортның авыр сулавы берлә тартар тавышыннан башка бер нәрсә дә шул моңлы тынычлыкны бозмады. Менә тагы башкорт әйләнеп ятып авыр суларга тотынды. Ат та иптәшенең кайгысыны сизгән кеби моң иттереп кешнәп куйды. Урман аннан да моң иттереп җавап бирде. Ай болыт астыннан чыгып бөтен тауларны, агачларны, сузылып яткан иптәш башкортымны ап-ак нуры берлә коендырды. Безнең күзләр берләште. Ул миннән киңәш көткән, мәслихәт көткән кеби күзенә тутырып карады. Мин ни әйтергә белми аптырап калып борылып яттым. Иртәгәсен без башкортның өенә барып җиттек. Башкорт мине бик тә сыйлады. Мин камаз, ит ашауны онытмасам да, теге хикәянең каһарманы киленне дә күземнән качырмадым. Кечкенә генә, 14-15 яшьләр чамасында кара чәчле, кара күзле, зур калуш кигән бер бала самавар керткәч тә мин шулмы дигән кеби иттереп сөальле күзем берлә башкортка карадым. Башкорт мине аңлады. Ул башыны чайкап, "Ие" дип җавап бирде. Шул баланың нечкә кулларыны, җителмәгән тәннәренә, әллә нинди карт бала төсе чыккан йөзенә күргәч тә, шул тормышның трагедиясенең сәбәпләрен тәмам аңладым. Мин киттем, башкорт һаман әле шул бала хатын берлә калды. Шул бала аның солдаттан өйрәнеп кайткан гөнаһларны аңлый башладымы, юкмы? Әллә үзе шул баланы хатын дип тотудан туеп бетеп, үзе кеби тазанык хатын алдымы? Белмим.